Hayırlı kеш, hürmetli televizor qarawçılar, Müslim televidenиясы өзінің тапшыруларын башлый. Хәбәрләр чыгарылышы белән студияда мин Лилия Шәймиева. Бүгенге чыгарылышта. Кояшның кадере бойыгач сизелә. Исламов уңганнары көнне төнгә ялгап хезмәт куя. Музей халык һәм милләт хәтере. Туган як музее яңа экспонатлар белән тулыланды. Коя барсаңда бер кояш жылыта. Milli проектлар туристик маршрутларны киңәйтә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Басукырларда техника тавышы тынып тормый. Язгы чәчүдә вакыт сәгатьләр белән түгел, минутлар белән исәпләнә. Исламов хуҗалыгы чәчүне төгәлләде. Хуҗалык язгы чәчүне максималь тизлектә, минималь технологиялар кулланып башкарды. Исламов хуҗалыгының сөренчәк Иске Вәрәш, Вәрәшбаш, Ольгина, Мәтрәй, Мөслим, Иске Чакмак, Олы Чакмак авылларындагы җир биләмәләре 9500 гектарын тәшкил итә. Хуҗалыкның чәчүлек җирләре дә максатчан кулланыла. Пар җирләре барлыгы 2075 гектар мәйданны били. Хуҗалык басуларны көздә минималь технологиялар кулланып эшкәртә. Минималь технология белән эшләгәндә бодайның үз кыйммәтен 2 тапкыр киметергә мөмкин. Без инде һәр елны уңышны яхшы булыр дип көтәбез. Шул Аллаһ Тәгаләнең кулында инде. Яңгырларны көтәбез. 15-16 тракторыбыз эшли, 4 КАМАЗ, ашлама, орлык китереп тора торган КАМАЗларыбыз эшли. Хезмәт хакы буенча инде безнең югары механизаторларга инде техник бәясәр үткәрелде. Егетләр үз эшләрен белеп эшлиләр. Иртәнге 5-тә торып, сәгать 9-га 10-га хәлек тизрәк чәчеп бетергә аларның да үзләренең стимуллары бар. Механизаторларга килгәндә техник бәясәр үттеләр. Проблемалар юк. Килеп тора вакытында, иртән килеп заправитләр, кич килеп заправитләр. Задержка юк. Хуҗалыкның 1760 гектар мәйданында көзге бодай үсә. Узган атнада әлеге культура биләгән басуларны тукландыруны төгәлләделәр. Уҗымнар кышны яхшы кичергән, уңыш мулдан булыр дип өметләнәләр. Механизаторларга эшләү өчен бөтен шартларда тудырылган. Егетләр көнгә бер мәртәбә кайнар ризык белән туклана. Эш бер сменада оештырылган. Беренче елга түгел инде, һәр 5 еллар чәчүгә чыгам инде. Чәчү нык күңелле. Без аны көтеп кенә алабыз инде. Тем более быел погода бик әйбәт булды. Техникларга килгәндә барсы да әйбәт. Сораган әверне опайталар. Акчасын да күп итеп түлиләр. Басуларда язгы чәчү чорында 15 техника, 5 чәчкеч, 3 каток, 5 культиватор, 5 КАМАЗ, чәчү алдыннан ашлама кертүче Amazon техникасы эшләде. Хуҗалык басуларын иңләүче 17 тракторның барысы да Агромастер җитештерү компаниясында җыелган. Хәзерге вакытта үзебезнең басукырларда инде полностью үзебезнең техника эшли, чәчкечләр, культиваторлар бөтенесе бездә ясалган, тракторлар да бездә ясалган. Үзләренең эшләрен башкардан башка бездән да инде испытаниялар үткәрәбез. Үзгәрешләр кертәбез, шуларны тикшерәбез, ничек эшли микән, дөрес эшли микән, ныклыгын тикшерәбез. Клиентларга инде соткаштан ватылмасын, төзек эшләсен өчен шундый эшләр эшлибез. Алга таба да һәр эшне үз вакытында башкарырга мөмкинлек булсын, һава шартлары уңай торсын, игеннәр күкрәп үссен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Күп йөргән, күп белгән ди халкыбыз. Чыннан да һәр сәяхәт күпме яңа мәгълүмат тупларга, үзең белмәгән яңалыкларны ачарга, яңа урыннарны өйрәнергә ярдәм итә. Россиядә туризм һәм кунакчыллык милли проекты кысаларында автосәяхәтләрне үстерүгә игътибар артканнан арта бара. Татарстан да бу юнәлештә актив катнаша, шул нигездә автосәяхәтләр юнәлешенә зур игътибар бирелә. Milli проект кысаларында туристик маршрутлар киңәйтелә. Бүген Мөслимебездә туристик инфраструктура юнәлешендә яңа үсешкә йөз тотып эшли. Мөслимнең матур табигате, тарих битләрендә урын алган Ак елгасы һәр вакыт кунаклары үзенә тартып тора. Соңгы елларда Кояшлык ял паркы төзелгәч җирлегебезгә килүче кунакларның да, туристик сәяхәттә йөрүчеләрнең дә саны бермә-бер артты. Оршадан районыбызга кунаклар делегация килеп китте. Районыбыз белән танышырга бик ошатканнар, беренче тапкыр килгәннәр. Китапханәгә дә кирип чыктылар, экскурсиялар үткәреп чыктым. Сокландылар матурлыкка, китапханәбезнең матурлыгына, районыбызның матурлыгына.
2025 елда Акбоенда глимпинклар эшли башлады. Агымдагы елда биредә тагын яңа төзелеш көтелә. Алар туризм һәм кунакчылык милли проектын гамәлгә ашыруда уңышлы җирлек булыр дип өметләнәбез. Кояшлы ык паркы һәм глимпинклар кунакларны ел әйләнәсе каршы алырга хәзер. Район үзәгендә урнашкан музейлар, мемориал комплекс, төрле парклар һәм скверлар да кунакларда зур кызыксыну уята. Енді Мөслимгә килгән һәрбер кунак иң беренче урын итеп Мөслим музейын сайлый. Ни өчен дигәндә, бу тарихны өйрәнә торган җир, Мөслимнең кичәгесен, бүгенгесен һәм иртәгесен чагылдыра торган җир. Иң беренче сүзләре урысча әйткәндә «вас в городе» диләр. Без инде әйтәбез, без инде авыл, шәһәр түгел. Юк, сез шәһәр кебек күп кеше инде маленькая Швейцария дип тиккә генә әйтмәйдиләрдер. Киләсе елларда җирлегебездә кунаклар һәм туристлар җәй көне генә түгел, ел фасылының теләсә кайсы чорында да аяк баса алалар. Димәк, Мөслимебезнең дә туристлар өчен матур ял урыны булачагына өмет зур. Фәридә Гантинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасында 2024 елдан физика һәм математика алгарышы мөмкинлекләр мәйданы республика проекты гамәлгә ашырыла. Аның төп максаты мәктәп укучыларының математика, физика һәм информатика фәннәренә кызыксынуын арттыру, техник юнәлештәге сәләтләрен үстерү һәм киләчәктә фәнни инженерлык өлкәсендә белем алуга әзерләү. Республика проектында катнашып Мөслим гимназиясе 2025-2026 уку елына 600 мең сумлык грант тотты. Проект кысаларында укучылар заманча белемнәр ала, иҗади фикерләүләрен үстерә һәм төгәл фәннәр дөньясына тагын да тирәнрәк чума. Ул грантның шартлары буенча инде без шушы грант 600 мең грантның 10% гына нигә тотарга мөмкин без ниндидер оборудованиелар, җиһазлар алырга, ә калганнары менә шушы физика, математика фәннәрен үстерү өчен төрле чаралар үткәрергә. Мөслим гимназиясында Казан федераль университетының өлкән укытучысы Ринат Мәүләвиев 2 көн дәвамында укытучыларга һәм математика фәненнән профиль имтихан бирүче укучыларга бердәм дәүләт имтиханы биремнәрен чишүдә катлаулы мисалларны өйрәнүдә үз алымнары белән уртаклашты. Комплекслы математика анализы аеруча игътибар һәм уйлау сәләтен эшкә җигүне таләп итә. Безнең чыгышларның нәтиҗәсендә 1-2 балл күбрәк алырлар дип уйлыйм. Кайсы укучылар көчле дип саныйм, мавыгучан дип саныйм. Аларның мавыкканы сөйләгәндә карап утыруларыннан күренә, язып утыруларыннан күренә. Зур дәфтәрләр алып килгәннәр. Зур дәфтәрләрнең кайберләре әле беренче битләренә генә яза. Шулай булгач, аларның планында бу дәфтәргә тагы да язарга исәпләре бар. Физик-математик алгарыш белем бирү проекты гамәлгә ашырылуы мәктәпләрдә физик-математика сыйныфлары һәм түгәрәкләр ачуны, мәктәпләргә грантлар һәм премиялар бирүне, шулай ук физика һәм математиканы популярлаштыруга юнәлдерелгән чаралар сериясын үткәрүне күздә тота. 11-нче сыйныф укучылары арасында 4 инде бүгенге көнгә пробнылар нигезендә 4 югары балга бирүче укучыларыбыз бар. 98, 99, 96, 95 математика һәм физика фәннәреннән мин инде алай бирсә аларның 100 балга бирерләр дигән ышанычта каласым килә. Һәм инде балаларыбызга, һәм әти-әниләргә барысына да уңышлар телисем килә. Имтихан инде ул куркучыры булмасын иде. Ул балаларыбызның тагын бер этапы итеп кабул итәргә кирәк иде. Грантның бары тик 10% гына җиһазлар алуга юнәлтергә була. Калган средстваларны максатчан төстә укуга, укучылар белән әлеге юнәлештә экскурсиялар уздыру, математика, физика фәннән түгәрәкләр үткәрүгә тотарга була. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим районы мәдәни тормышында музейлар аеруча мөһим урын били. Алар төбәкнең бай тарихын, милли традицияларын, күренекле шәхесләре турында мәгълүматларны саклап, киләчәк буыннарга җиткерүче үзәкләр булып тора. Музейлар көне уңайнан үткәрелгән бүләк итү көннәре акциясе кысаларында Мөслим туган якны өйрәнү музее яңа экспонатлар белән тулыланды. Мөслим районының музей экспозицияләре тарихи мәдәни мирасыбызның зур горурлыгы. Бүгенге көндә туган якны өйрәнү музее, Батырлар йорты, районыбызның мәдәният учакларында, белем бирү учреждениеләрендә музейлар эшли. Аларның һәрберсе кабатланмас һәм үзенчәлекле. Туган якны өйрәнү музее Мөслим төбәге мәдәниятенең тулы бер тарихын үз эченә сыйдыра.
Атна буе безгә инде атна буе гына түгел, бу хәзер ай буе дәвам итә. Безгә музейга бүләкләр алып киләләр. Бу безнең музейның фондларын баетса бер яклап, икенче яклап халыкның хәтерен яңарту. Халыкта патриотизм хисе дип әйтим инде, менә үзебезнең якта булган әйберләрне сакланырга кую, саклануын тәэмин итү менә шушындый хисләрне уята. Бүйек җиңүгә 80 ел тулган көннәрдә райондашларыбыз Шулпан Сабитова, Рузилә Бәйрханова Бөек Ватан сугышында 83 ел буе хәбәрсез югалган дип саналган бабалары Сәрвәрдин җирләнгән туганнар каберлеген эзләп тапкан иде. Баһаутдинов Сәрвәрдин Баһаутдин улы Тверь өлкәсе Зубцов районы Щеколдин авылындагы туганнар каберлегенә җирләнгән булган. Быел Баһауовлар, Шәйхмәтовлар гаиләсе әлеге якларга янәдән сәфәр кылды. Документлар белән исбатланган мәгълүматлар Сәрвәрдин Баһаутдиновның исемен мәрмәр ташка уеп язарга мөмкинлек биргән. Бүләк итү көннәрендә гаилә музей фондларына Зубцов шәһәр администрациясе бүләк иткән 1942 елгы плащ палатканы тапшырды. Менә соңгы елда гына без білдік, ул Ржев шәһәрен янындагы сугышларда хәлак булган икән. И менә быел апрель айында без анда бардык. И мемориал комплекста булдык. Шунда районның администрация кешеләре истәбарлар тапкан шушы плащ палатканы безгә бүләк иттеләр. Музей ул бит шунда әйберләр саклана торган җир инде. Без шуңа безне музейга тапшырырга уйладык. Бер истәлеге булып бабайның дип булырды. Мондый бүләкләр музей өчен чын хәзинә, чөнки аларның һәр кайсы артында тарих, язмыш һәм буыннар хәтере тора. Экспонатлар туплау соңгы елларда зур темп белән бара. Районыбыз халкы, җирлек халык үзләренең гаиләләрендә саклаган кадерле ядкарларын безнең музейга алып килеп тапшыралар. Бүгенге көндә музей экспонатлары 11 000 данәдән артты. Бу җирлек халыкның музейга ышанычы артуын күрсәтә торган бер дәлил булып тора. Бүгенге көндә музейда экспонатларны туплау системага салу белән бергә аларны цифрлаштыруда тулык куәтенә бара. Фото-видео материаллар белән райондашларыбыз бик теләп уртаклаша. Без инде цифрлаштыру заманында яшибез, шуңа күрә инде безнең бүтән чыганакларны, бүтән информацияларны, документларны, фотографияларны бүтәнсендә цифрлаштыру белән шөгыльләнәбез. Менә фотографияларны сканировать итеп, документларны сканировать итеп, папкаларга тыгып, системалаштырып сакларга тырышабыз. Берничә урында телевидениеның менә шушы газетларында чыккан тапшырулар, яңалыклар, шулай ук әлеге газетларда чыккан, басылып чыккан статьялар безнең өчен бик бай мәгълүматкә ия чыганак булып тора. Шуңа күрә инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең җирлектәге телевидение һәм газетага. Музей ул үткән белән киләчәкне тоташтыручы күпер. Экспонатлар, фотолар, гаилә ядкәрләре аша без халкыбызның язмышын, батырлыгын, гореф-гадәтләрен саклыйбыз. Бүләк итү көннәре акциясе тагын бер кат күрсәтте. Райондашларыбыз үз тарихына битараф түгел. Һәр тапшырылган ядкәр буыннар хәтере, туган якка булган хөрмәт һәм киләчәккә калдырылган кыйммәтле мирас. Мөслим музее алга таба да тарих сәхифәләрен барлап, аларны киләчәк буыннарга җиткерү эшен дәвам итәчәк. Хәтер мәңгелек, без онытмыйбыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Гаилә көне уңайыннан кояшлы ял зонасында кичке амфитеатр мәйданында шын бәйрәм рухы хөкем сөрде. Биредә Мөслим лицей коллективы укучылар һәм әти-әниләр катнашында Сабантуй форматында зур күңелле чара уздырылды. Тулырак Гөлназ Җәлилова репортажында. Бәйрәм барышында укучылар гына түгел, әти-әниләр дә сәхнәгә чыгып үзләренең осталыкларын, иҗади сәләтләрен күрсәтте. Бу гаилә бәйрәмен мондый форматта лицейлылар инде 2нче елын үткәрә. Мин менә бу бәйрәмгә килдем. Үземнең онытчыклар бәйрәменә һәм Мөслим халкы бәйрәменә бик күңелле, семьябызны бик тату, бик әйбәт яшибез. Менә ул бәйрәм замечательный, шул хәтле әйбәт итеп оештырганнар, молодцы. Менә бик күңелле булды, карап торабыз. Катнашучылар ат чабышы, бүләк кисү, гер күтәрү, киянтә белән су ташу, капчык киеп йөгерү, канат тарту, кашыкка йомырка куеп йөгерү, чаңгы киеп йөрү кебек милли уеннарда көч сынашты. Җитезлек һәм осталыкта ярышты, бергәләп күңел ачты. Гаилә көнен без инде 2нче ел шушында ямьле атмосферада концертлар белән аралаштырып уздырабыз. Шушында без балаларны әти-әниләре белән бергә
укытучылар белән матур бәйрәм итеп уздыруны без инде традицион форматка әйләндерәсебез килә. Чөнки менә шушындый бәйрәмнәр мәктәпне, гаиләне, балаларны берләштерә. Безгә инде уртак тел табырга, бер-беребезгә аңлап эшләргә ярдәм итә. Шара кысаларында шулай ук ГТО нормативларын тапшыру мөмкинлеге дә оештырылды. Актив катнашучылар үзләренең физик әзерлеген дә сынап карады. Моннан тыш, әти-әниләр һәм балалар бергәләп әзерләгән кул эшләре күргәзмәсе дә зур кызыксыну уятты. Шара ахырында барлык катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Без монда бию төркеме белән килдек, һәм минем әни белән әтиләр килде. Безгә монда ошый саф һавада уйныйбыз, әтиләр белән, әниләр белән вакыт үткәрәбез. Гаилә җылысын, бердәмлекне һәм спорт рухын берләштергән әлеге бәйрәм барысына да онытылмас тәэсирләр бүләк итте. Сабантуйга бүләк җыюда әти-әниләр ярдәм иткән, гаиләләр имин, балалар сау-сәламәт, тәүфыйклы, тигез канатлы булып үссеннәр дип телиләр алар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Балалар сәнгать мәктәбе быел үзенең 60 еллыгын билгеләп үтә. 60 еллык тарихы булган мәктәп бүген дә балаларны мәдәниятле, сәнгатьле итеп тәрбияләү, телебезне, милли җыр моңнарыбызны, осталыгыбызны үстерү юнәлешендә зур эш алып бара. Сәнгать мәктәбендә дистәгә якын юнәлештә эшләүче юнәлешләрдә 300-дән артык бала шөгыльләнә. Район мәдәният йортында балалар сәнгать мәктәбендә шөгыльләнүчеләрнең иҗат концерты узды. Сәнгать мәктәбе укучылары уку елын ел сайын шундый иҗат концерты белән тәмамлыйлар. Быел да мәктәп коллективы үзләренең матур традицияләренә тугрылыклы калдылар. Чарага килүче кунаклар әти-әниләр һәм тамашачыларны төрле бәйге һәм фестивальләр җиңүчесе Мирас вокаль-инструменталь ансамбле каршы алды. Аларның җырлары белән хозурланган кунаклар мәдәният йорты фойесында рәсем сәнгате бүлеге укучыларының рәсемнәре, кул эшләнмәләре белән таныштылар. Укучыларның үз куллары белән матурлык тудыруларын күрделәр. Быел һәм алдагы елларда дип әйтсәк була инде безнең мәктәпнең иҗади коллективларының инде уңышлары бик зур. Республика, бөтен Россия күләм уза торган конкурсларда инде безнең зур нәтиҗәләребез бар. Шуңа күрә бүген менә шушы коллективлар инде әти-әниләр алдында, райондашларыбыз алдында чыгыш ясыйлар. Мин Мөслим сәнгать мәктәбендә 2нче ел йөрим. Миңа монда бик ошый. Без монда төрле һөнәрләргә өйрәнәбез. Ковровая вышивка белән чигергә һәм японская техника белән киносайга эшләргә. Һәм без рәсем бүлегенә йөрибез. Монда бик күп һөнәрләр бар. Мин сәнгать мәктәбенә йөрим. Рәсем бүлегенә. Без монда киносайга дигән техника өйрәнәбез. Рәсем ясарга өйрәнәбез. Укытучыгыз кем һәм улларны укытучыгыз ошыймысың? Безнең укытучы Талипова Гөлназ Расимовна. Мин аңа йөрергә нык яратам. Тамашачыларга тәкъдим ителгән Йолдызлык илендә дип исемләгән иҗат концерты 2 сәгатьтән артык дәвам итте. Концерт дәвамында сәнгать мәктәбе укучылары һәм укытучылары үзләренең иҗатларын, күңел җылысын һәм яхшы кәефләрен бүләк иттеләр. Мин рәхәтләнеп килдем бүген карага кызымны, музыкальный мәктәпне тоже бик нык яратам. Балам, кызым бик дәртләнеп йөри. Ул бит әле теге бардың да кайттан түгел, укытучыбызны бик нык ярата, Мөршидә апасын үлеп ярата. Алга таба да йөрсен инде дип өметләнәбез инде. Теге әзрәк җаваплар була инде, бармыйм, алҗадым дип әйтүләр дә бар инде. Ну, Аллага шөкер. Бу көнне сәхнәдә классик һәм заманча авторларның әсәрләре яңгырады. Яшь, әмма шактый талантлы музыкантлар һәм аларның укытучылары башкаруындагы концерт номерлары үзләренең төрлелеге, башкару осталыгы белән тамашачыларны таң калдырды. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Әлегә шулар, мин Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Алда сезне безнең тапшыруларыбыз көтә.